Оршада 1853 елда төзелгән шәһәр ратушасы түбәсез калган. 4 ел элек әлеге бинага мәдәни мирас һәйкәле статусы бирелә. Эшчеләрнең канун бозып объектны үзгәртүенә Орша хакимияте дә Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау буенча комитет вәкилләре дә каршы. Берничә тапкырлар милек иясен телдән һәм язмашчада кисәтәләр, штрафлар белән дә яныйлар. Ни өчен бина хуҗасы бу сүзләргә колак салмый соң? Җавапны Оршада Руслан Хөснетдинов эзләде. Иртәнге сәгать 10 бина янәшәсендә бүген дә авыр техника, эшчеләр кайнаша. Арчада әлеге бинаны 1853 елда төзиләр. Ул башта шәһәр ратушасы буларак, инде соңра хатын-кызлар өчен училище буларак хезмәт итә. Берничә ел элек әлеге бина мәдәни мирас объектына кертелә, ләкин хәзерге вакытта үзегез күргәнегезчә аның түбәсе инде бөтенләй калмаган. Әлеге бина менә бу фотосурәттәгечә булган. Хәзер аның түбәсе юк инде. Канун буенча мәдәни мирас һәйкәлендә нинди дә булса ремонт башланганча аны шәһәр хакимияте һәм махсус комитет белән килештереп рөхсәт кагаз алырга кирәк. Әмма район һәм комитет җитәкчелеге әйтүенчә, хуҗа рөхсәт алмаган. Моңа өстәп кисәтүгә карамыйча эшне дәвам итә диләр. Быел менә сентябрьнең ахырында бу бинада ремонт төзелеш эшләре башланганын күргәч, без инде аның хосусый милекнең хуҗасын үзебезгә чакырып кисәттек, аминде кисәттек, нинди штрафлар булырга тиеш. Объект имеет статус. Әлеге объект мәдәни мирас буларак билгеле, ул дәүләт тарафыннан саклана. Ни өчен кисәтүдә штраф та куркытмый. Без милек хуҗасының вәкиле белән шунда очраштык. Аның сүзләренчә, алар бу бинаны 15 ел элек сатып ала, янәсе аларда мәдәни мирас объекты дигән документ юк. Шуңа эшне туктатырга җыенмыйлар. Мы обратились. Без Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау комитетына язмача бәйләмә алу өчен мөрәҗәгать иттек. Сүз бина исемлеккә кертелгәнме, юкмы, шул турыда бара. Әмма без буталчык буш документ алдык. Объектны сүтәргә уйламыйбыз. Максатыбыз бинаны матур итеп ремонтлау, ул үзенең мәдәни үзенчәлеген югалтмаячак. Дәүләт комитетында Арчадагы хәлләр турында беләләр. Кичә махсус комиссия килгәч, эшчеләр туктап та тора, ләкин бүген яңадан тотыналар. Говорить, что не знал, наверное, это некое лукавство. Милек хуҗасының мәдәни объект булуын белмәве ул бер хәйлә генә. Кисәтүләр ясагач та эшен дәвам итә. Шуңа күрә административ һәм җинаять җаваплыгы буенча чара күреләчәк. Хәзер бу эш белән прокуратура шөгыльләнә, тикшерү дәвам итәчәк. Тарихи һәйкәлгә китергән зыянны бәяләр өчен экспертлар җәлеп ителәчәк. Арчадан Руслан Хөснетдинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.